Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинол гатаба кайбер темалар турында. Табигатта шүпшәр яндыру һәм учаклар ягу тыела. Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Башта үле дип хәбәр җиткерәләр, ә чынлыкта исән булып чыга. Мариуполь гаиләсен Жемчужина санаториясында таптылар. Татар телен яшәтүче дә, татар милләтен танытучы да. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай тууына 136 ел. Татарстанда 25 апрельдан янгынга каршы махсус режим кертелде. Бу чорда табигатта шүпшәр яндыру һәм учаклар ягу тыела. Яршолыда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тәртип бозучыларны ачыклау буенча беренче тикшерүләр оештырган иде. Алар белән бергә хезмәттәшем булып кайтты. Язын күп кенә бакчачылар үз участокларын җыштыра, ботаклар һәм үлән яндыра. Шуңа күрә янгын сүндерүчеләр беренче кагыйдә бозучыны тиз тапты. Әмма ир ат үз гаебен танудан баш тартты. Разведение костров, сжигание твердых бытовых отходов, сухой травы и мусора. Ну так сжигание, говорю, если бы открыто было, не закрыто под крышкой, она просто дым идет и все. Ни огня, ни открытого, ни углей, ничего нету. Нет, это уже какой год, как бы с нами спорит. Это же Нет, я бы не спорил, если бы как огонь был. Костер был, искры летели. Күрше урамда өлкән яшьтәге ир белән хатын ачык утта су җылыткан. Янәшәдә су әзерләп, учакны күзәтеп торуга карамастан, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре аларга штраф язды. Я здесь стояла с водой в руках. Я разогревала именно для мытья воды. Я понимаю, чтобы я его оставила и ушла. Янгынга каршы махсус режим кертү яз көне җылы һава шартларында кыры үлән яну куркынычы артуга бәйле дип аңлатты гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Моннан тыш кешеләр бакча сезонын ачалар, учаклар ягалар, бу шулай ук янгыннар чыгуга кертергә мөмкин. За нарушение требований противопожарного режима предусмотрена административная ответственность на физических лиц по части 2 статьи 20.4 Кодекса административных правонарушений в размере от 2000 до 4000 рублей. Чикләүләр учаклар ягуга гына кагылмый, шулай ук беренче, 3нче класслы куркыныч пиротехник эшләнмәләрдән файдаланырга ярамый. Махсус янгынга каршы режим чоры 15 майга кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Габзей, яңалыклар. Үлгән дип саналган Мариуполь гаиләсе исән-имин һәм Яршоллыда яши. Исегезгә төшерәбез, бер ай элек Мариупольдә Андрей Турчакка, өлкән яшьтәге апа, елый-елый моң зарларын сөйләде. Башта аның кызы гаиләсе белән үлде дип хәбәр җиткерделәр, ә чынлыкта алар исән һәм Яршоллыга күчерелгән була. Федерация советы рәисенең беренче урынбасары әлегә хатын кызның гаиләсен табырга вәгъдә итә. Лилия Хабибҗанова теманы дәвам итә. Әлеге кадрлар социаль шелтәрләрдә бик тиз таралып өлгерде. Донбасста яшәүче хатын-кыз елый-елый балаларын үлде дигән хәбәр җиткерүләре турында сөйли. Мондый хәбәрне ире күтәрә алмыйча, йөрәге авырып үлә. Ә чынлыкта кызы, кияве һәм оныгы исән булып чыгалар. Аларны Чаллыга эвакуациялиләр. Связи нету. Один раз она только звонила. Меньше минуты мы поговорили. Степановлар гаиләсе бер айга якын Жемчужина санаториясендә яшиләр. Татьяна бик тә әнисен сагына, әмма ул туган җирен ташлап китәргә җыенмый. Мама пока не может, не хочет, не может уехать, пока его не захоронят. Ну, как по-человечески. Степановлар хәзер тормышларын чиста биттән башларга ниятли. Татьянаның ире кыю заводына эшкә урнашмакчы. Уллары Никита югары уку йортына укырга керергә җыена. Казанский федеральный университет на специальность автомобильная логистика, 2-й курс. Мне пришли представители, так же само как к ребятам, которые тоже студенты, и им негде учиться. Вот. И пришли представители и предложили нам места. Степановлар гаиләсе әкренләп тыныч тормышка күнегә, инде шәһәрне карарга, ширкәүгә барырга өлгергәннәр. Хочется все равно домой. Если там что-то уже наладится, если наладится, будет работа для мужа, то мы, конечно, вернемся. Ну, я просто хочу сказать, что я хочу здесь обустроиться и, наверное, бросить здесь корни. Город красивый, большой, процветающий, еще и молодой. Я думаю, место тут мне найдется точно. Лилия Хабибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар.
И туган тел, и матур тел. Әлеге шигъри юлларны белмәгән кеше юктыр. Бик шагыйребез Габдулла Тукай тууына 136 ел. Татарстанда бу көнне хәзер туган тел көне буларак билгеләп үтелә. Республикабызда төрле милли мәдәни чаралар уздырыла. Әдибебез тормыш юлы кабатланмас иҗаты искә алына. Мәләкәс авыл җирдәге аеруча да бәйрәмне зурлап уздырды. Тулырак киләсе сюжетта. Мында тәмле каш пешә, Аллага шөкер, ох тәмле. Ай вай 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 вай. Ушакта әкрен генә тәмле ботка пешә. Кунакларны узын сакаллы кәҗә, су анасы шүрәле каршылый. Мәдәният йорты каршында бүген аеруча да күңелле. Пешән базарына рәхим итегез. Пешән үзебезнең басуда үскән йомыркаларым бәрәккә хәтта. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай туган көне уңаеннан Мәләкәс авыл җирлеге халкы зур тамаша әзерләгән. Биредә бишектә дә көйлиләр, шигырьләр дә сөйлиләр. Ерте ятим калган, сәламәтлек менә шундый начар булып яшәгән ул үз гомере менә итегеп тә бәлки генә гомерендә инде шигырьләр язып безнең татарның бөек шагыйре булып калды. Без чыннан да аның теле белән беренче тапкыр әни, әти сүзләрен әйтеп, кичкенәдән үскән балалар. Һәм инде бүгенге көндә дә Тукайның телен онытмыйча, халкыбызның телен онытмыйча, бергә бер милләт булып, матур иттереп яшәргә насип булсын иде безгә. Габдулла Тукай татар әдәбияты тарихына милли поэзия, заманча татар теленнән нигез салучы бөек шагыйрь булып керә. Аның әсәрләре хәтта чит ил халкына да таныш. Шагыйрь бик яшьли, 27 яшендә үпкә авыруыннан вафат була. Тукай ул безнең уйларыбызда, фикерләребездә, ул гомумән милләтнең яшәешен тәэмин итә торган тере бер җан, тере бер рух. Габдулла Тукай татар телен яшәтүче дә, татар милләтен танытучы да бөек шагыйрь. Лилия Хәбибҗанова, яңалыклар. Габдулла Тукай туу уңайыннан шәһәребездә бик күп чаралар уздырылды. Тукай һәйкәленә чәчәкләр куйдылар, әдибебезне искә алдылар. Шулай ук хәтта балалар бакчаларында да төрле чаралар узды. Шигырьләр, җырлар һәм хәтта театраль спектакльләр, төрле балалар бакчаларыннан килгән сабыйлар Ярчалда беренче тапкыр оештырылган Тукайны бүләк иткән яз шәһәр конкурсында катнаштылар. Иртәгә Рамазан айының 26 көне сәхәр ашауны төнге 1 тулырга 2 минут кала тәмамларга кирәк. Ифтар вакыты кичке 7-дә. Исегезгә төшерәбез, Гаит бәйрәме 2 майда узачак. Гаит намазы укылганчы фитр садакасы инде бирелергә тиеш. Бу ел аның минималь күләме 150 сум. Әгәр алданрак Рамазан ае эчендә бирелсә дә гөнаһ юк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Приглашаем на зеленую неделю саженцев, рассады и инвентаря с 27 апреля по 1 мая. Выставочный центр «Экспокама». Комфортное лечение зубов по доступным ценам, стоматологии «Улыбка» 39 23 23.